Республика матбугатына язылу кампаниясы бара. Бұл ертелі балалар һәм үсмердердің амана журналы менен якынтыныраак танышырга ифәп бар. Студия қонағы журналдың баш мөхәррири Сәлман Ярмуллин. Хәйрле ерте. Хаумагы Сәлман Шакирянлы 1 декабрь менен рәхмәт дигезләр. Шулай ук бүтән республиканы, бүтән балаларды Кышмыдыгелнең рәсми календар буенча Кышмыдыгелдә башлануы менән тәбрик итәм. Көтүп хана балабыз бит, дайрыста безнең аманаттың балалары ханайдар, хәтта минем кызым бар Сәлимә исемле. Ул менә кичә Украина иртәгә яңа ел башлана инде. Яңа елга якын 30 көндән хана берәй 31 көн калды дип. 30 көн калды, яңа елга Аллага шөкер. Һәм Аманат журналы елды нинди уңыштар менән озата? Безнең өчен теге һәр илдәге хымак, илдәге булган теге мәсьәләләр урап үтмәй бит. Без илдән бергә яшәбез, шуның өчен моны бу килеп ингән пандемия безгә кагылмай калманнар бит. Шуның өчен тиражларда хаклау өчен без батадарса көрәш алып барабыз. Һәм әгәр ошо хәттем тираж бездә былтыргы кимәлдә сак югалткан хәлдә хаклады икән, димәк безнең өчен уңышлы дип саныйм. Чөнки һәм гомумән безнең ошо хуңгы уяту кыру елдарында күп кенә балалар атмалары бөтен төбәктәрдә ябылып бетте. Безнең әлхәмдүлилләh менә 92 ел буласак. Киләһе ел башында март айында ошо хәтем сага киләбез икән, рәхмәт хөкүмәтебезгә, рәхмәт халкыбызга. Ошо хәтем без яшәп киләбез, димәк 100 елда ла һәдем менән кашларбыз дип өмет баглайм. Аңлавымча, демәк, ошо пандемия осырында һез ядучылар ханы хаклап калдыгыз. Күбәймәдеме? Юк, әзрәк төшү күренешләр күзәтелә. Чөнки проблемалар шуңа бәйле, чөнки балаларның укымавы менә бер туран тора шуга бәйле, чөнки без менә уку елы башлану менән бик күп сахада үткәрә торган мәктәпләрдә, быел берлегә ла бара алмайбыз. Бердә лә ошо сәбәпле ушташулар тыелган, еллар тыелган, шуның өчен берәмләп кенә, һирәкләп кенә кайба укучыларның бүләкләребез өйләренә алып барып кенә сорашабыз. Шулай ике кеше. Һәм шул үзенең һөҗүм бирмәй калмай, тиражның кәмү күзәтелә, аны укырга күрә әйтергә кирәк. Һәм ошо тагында пандемия турында укучыларга һез ниндидер хәбәрдар yetkirib тордыгызмы? Бына был осырда үдәгедә ничек хакларга? Күп yetkirdik. Бик күп yetkirdik, яздан алып, хатта менә монда журналларымда алып килмәгәнмен, ничек итеп битлек тергәләр әйттек, безнең остахана дигән рубрика бар, шуның шартларында. Битлек ничек тергән, ничек үлчәмнәрне алырга өйрәттек, ничек кулды юырга инде үзе ялкып бетте гүндә ундан, бөтен халык хымак. Бына балалар баксаһында йөргән кискәйдәр, улар бит кайталар да беренче үк ванна бүлмәһенә инеп кулдарын юалар, улар өйрәнгән. Бу яктан яхшыла инде тәрбия. Бына есе яңа гына сыккан хымак. 92 еллыгы була инде бит инде мартта, 92 яшь тола журналга. Һәм ошо сырда ниндәй рубрикаларда укучылар яратып укый әйтә алаһыгызмы? Ой, 92 ел бик озын гомер бит инде. У хәтем яшәгән кеше республикала бар микән гомумән? Бар. Шулай була карамастан безнең әдәбият тарихына ракурс яһак Аманаттың тәүге исеме кирпе дип аталган. Ул безнең бүген әдәбияттәге хәзерге әдәбият телдә терпе дип атала бит инде. Безнең ул вакытта 29 елда сага башлаганда башкорт әдәбият теле нормалары урнашып битмәгән булган. Безнең кайбер төбәкләрдә, төньяк-көнбайыш төбәкләрдә, мәсәлән, хәтта менә безнең Елайыр төбәгендә лә алар терпене кирпе дип торганнар. Без инде әдәбият теле йогынтында терпе дип өйрәндек, һәм әдәбият телдән терпе үзен ныгынган. Ана шул 29 елда 8 номер сыгып калала, кирпе дигән исем астында. Оның да бик нисен кирпе булуы бик кызык. Ул инде төртмәле дигән ичара әйтмәй. Бүтән союз кимәлендә Ёж дигән журнал сыгып килгән булган инде. Шуннан алганда тәрҗемә иткән такылганнар, кирпе дип һәм күрәһең үзәктә КПСС башкала өлкә комитетында уйлангандыр инде. 30 елның гыйнварыннан ул пионер булып сага башлай. Булай сәяси һәтен дөрестүл дип күрәһең карар кабул иткәннәр инде. Шул 8 номер сыгып кала, пионер булып сага. Хушка хәтем пионер булып сыгып килә ул, хуш вакытта тукталып тора. Хуш сәбәпле фронт гәзитләрен, журналларына акса кирәк кагыд етмәү сәбәпле инде. Һәм 2 елдан алып 91 елга хәтем пионер булып чыкты. Күп менә безнең бүген урта бүген өлкән бүген уны күбрәк шул пионер дип белә инде. Һәм 91 алып, менә бүгенге хәтем Аллага шөкер без аманат дип сагылабыз. Бу безнең бөек шагыйрыбыз Рәми Гариповтың ашына аманат дип аталган үзенең әсәре бар бит, шуны алган.
Мин аманат дип беләм бұл журналды. 1 декабрь бына әйтүттек 30 көндән был ел тамамлана. 2021 елды барыбыз өметләнеп көтәбез, яңа өметтәр баглайбыз һәм һезгә килгәндә бына язылу мизгеле асылды битендә үдегедән язучыларны ничек ялып итәбез? Ул язылушыларыбызды ялып итүнең шарттары бик күп. Беренче чиратта балаларга нимә? Балалар өчен бит конкурста күп үткәрә. Безнең әлеге вакытта республика басмалары арасында иң күп конкурслар үткәргән басма. Безнең журналыбыз әлеге вакытта 10 тистән ашу 10дан ашу конкурс бара бүгенге вакытта. Шуларның арасыннан әйтеп китәргә традицион безнең язылда бүләк иткән конкурсыбыз 15 елдан ашу безнең ел һайын висәп Табында башка төрле кыйммәтле призлар. Мәсәлән, бу юлы безнең висәбиттән тыш смартфон, мобиль аккумулятор, монда мәсәлән, купоннар бирәбез. Ярлыларда ошо купонды кыркып алып, исем фамилияны язып, үзләренең китапчаларын, копияларын алып күчермәләрен безгә ебәләр. Ебәрүдән төрле юллар бик күп, хат белән дә мөмкин. Хәзер инде күп кеше хат белән эшләмәй, фотога төшерәләр, ыргыталар безгә, безнең Улар мен бәйләшебезнең бөтен төрләрен кабул итәбез. Элек битендә хаткана инде менә мин мәсәлән тетелдән ашу эшләйм бу журналда. Тәүдә без 2006 елда эшкә килгән сакта көннә 15-20 хат алайдык, кагыз хат. Бүген аднахана бер икәү. Килһә гомумән нигездән идә килә инде ашу электрон юл белән килә. Юллары бик күп, балалар аптырап тормайдар. Минем үземә шәхсән Язылар да түнге өстәлләр кытылар, икелеләр кытылар, шигырьдан җибәрелә. Сәлман ага, шуны карап сыгыз әле дип тәйберләр, кызлар айрылса инде. Шунда язылалар да, бу купоннар кытылар, Сәлман ага, ошо отыр микән дип тәйберләр, шунысын бөтен һәмдә кабул итәбез. Электрон почтагыла шәхсән үзебезнең сәхифәләребез ашала күп бит юллар хәзер. Төркемнәрбез асылган бөтен идә. Инстаграмда ла, Фейсбукта ла барбыз. Классастарда барбыз, бөтен дә барбыз. Димәк, социаль селтәрдә лә һез бик уңышлы эшләп киләсез. Әйе, чөнки менә бүген безнең бәйләнештә төркембез 11 мең, 12 меңгә якынлаша хәзер безнең подписчиклар саны бик әүземдәр онда. Онда менә 12 конкурстан тышларның күп өлеше бар шул. Электрон форматта бара, чөнки бөтен кагаз сары булмай бит инде. Журналдың биттәре чикләнгән. Онда электрон форматта. Мәсәлән, менә яңрак кына тамамланып Әсәләр көненә багышланган әсәләрдә тәбрикләү видео конкурсы. Бик бер 4-5 көн эчендә 50 ашу. Әле хуңан киләләр конкурста оннан каста бик күп. Шуңа дип юллар, ылыктырулар бик күп алып барабыз. Конкурслар кызыклы әлбәттә хөкүмәт көтүндә эшләйбез. Кызыклы материаллар куеп кызыктыру өчен. Имтихан бирмәй калмай. Көбәйен забында үсмердәр, мине куандыра бына Башкортстанда яшәгән үсмердәр башкорт теленә битараф түгелдәр. Улар башкорт телендә языша, журналдар менән тыгын бәйләнештә һәм бына журналдарда төрле әсәрләр сыгып тора бит. Сыга, бында инде безнең аманат пионер вакытына бурын-бурындан безнең яшь язучылар тәрбияләүнең остаханы хабыл дип тәпләймен. Менә бер генә мисалда алып үтәйек. Безнең менә шул бер асыл агастә беренче битләрдә үк без бирәбез. Титәргә җаду тән рубрикасында 2 конкурс арпал бер юлы. Бер шигърият конкурсы, икенче әсмәһәдәр конкурсы. Менә җаттымар дә буны Башкортстан белән башлана дип атала инде. Ана шул ошында үзләренең шигырьләрен батырып, үзләренең тәүге мәкаләләрен батырып, башка секәндә әдәм булган язучылар Бүген бүтін хөкемнең арасында кайда кадәмен сарланып әйтәсәкләр балалар басмаларында янышмам мен алмат диясәкләр. Шу исәптән иң бер шигырьләрен бастырган Муса Кәрим билдә һәм пионер журналында иң беренче эшләгән урыны пионер журналы булган. 19 яшендәге эшкә сакырып алалар һәм гомерне уйна шу аманатка рәхмәтле бул бәшәне миңа аманат миңа карат куйды дип. Менә аманатка язылды бүләк от приздар 2021 елның 27 гыйнварында Башкортстан Еллаш телеканалының Сәлам тапшыруында тура эфирда уйнатыласак диелгән. Зур рәхмәт Сәлман Шакирян улы безгә килеп, тарих менән дә уртаклашып, эфирыбызда байтып киттегез. Сезгә уңышлы көн теләйбез. Менә язучылар рәтендә мин үдемдә тидән язылырбыз дип ышандым. Бездә күрергә ошында Таһиров Илгиз дигән белән аманат. Балаларгыз бар бит, улар мотлак матбугатлар. Сарчак файдаланлы бер генә үзендә тип киткәнгә безнең 3 декабрь, 13 декабрьгә хәтлем матбугатка арзанрак каялу
декадаға бар баштан алсақ дейдер, соның соқтан пайдаланып қалығыз, бүтін басмаларға ядылығы деп өндеріне мен республика халқын. Ама әлбетте бір сағатта. Студия қонағы журналдың Аманат журналының баш мұхәрі Сәлмен Ярымолин бұл ертәлі біздің менен бұл да хәзге оңышлы күн тілеймін. Амин.